икән фиксиләр. Кечкенә барсы да Әйе аңлавы кыйын аларның тормышын. кемнәр соң ул фиксиләр? Әйдәле сер булсын. Кемнәр соң ул фиксиләр? Әйдәле сер булсын. Кемнәр соң ул фиксиләр? Әйдәле сер булсын. Кояш батареясы. Ага, 12-не 18-гә тапкырларга. Үзе шиша алмаячак. Бәхәсләшәбезме? Бәхәсләшәбез, шишәчәк. Димдимыч башлы. Башлы, тик ялкау. Бер шиыр түгә. Риса. А? Без дәрес әзерләргә комачауламаска сүз биргән идек. Бер дә баганалап шишәсе килми. Нәрсәгә безгә баганалап? Калькулятор булганда. Әйттем бит. Калькуляторсыз шиша алмый. Батареялары утырган ахрысы. Күрдеңме? Эшләми калькулятор. Үзенә шишергә туры киләчәк. Бер ни аңламыйм. Моның батарея кайда соң? Симка нуль. Кашып йөрмәгез инде. Мин бит сезне ишетәм, сез монда. Нәрсә, Димдимыч, батареян кая тыгарга икәнен аңлый алмыйсыңмы? Нәрсәсе көлке инде моның? Шунсы, анда бернинди батареяда юк. Ничек инде юк? Ничек соң калькулятор? Бу... Электр тогы аламы? Ага. Кояш батареясыннан. Онсы нәрсә тагын? Галимнәр инде күптән шуны ачыклаган. Кайбер мәддәләр үзләренә яктылык төшкән чиракта электр тогы эшләп чыгаралар. Мондый мәддәдән торган пластина фотоэлемент дип атала. Берничә фотоэлементны үзара ялгасаң, кояш батареясы барлыкка килә. Калькуляторда кояш батареясы үтә күренмәле кечкенә тәрәзә артында тора. Яктылык төшкәндә калькуляторны электр белән нәкъ менә ул тәэмин итә. Бер нинди дә тәрәзә күрмим әле мин монда. Син үзең бит аның өстенә нигәдер рәсем ябыштырып куйдың. Нигәдер түгел, матур булсын дип. Афәрин. Хәзер ул матур, ләкин эшләми. Сау бул рәсемем. Күпме да әле? Кирәкми дә, мисалларны үзең шиш, калькулятордан башка. Ул чакта мин җиңәм. Җиңәм. Оныттыңмы әллә? Без фиксиләр. Барысын да төзәтергә тиешбез. Симка, син бигрәк хәйләкәр. Бер дә хәйләкәр түгел. Моны куптарырга берәр нәрсә эзләп кара әле. Бәлки, моның белән? Булай озакка китәчәк. Әйе. О, таптым. Беркеткеч кирәк. Хәзер нәрсә? Ябыштырабыз да чырнап алабыз. Тудыш. Электрны күмер нефт яндырмыйча да кояш батареясы ярдәмендә алып була. Кызганыч, әлегә алар бик куәтле түгел. Калькулятор өчен кечкенә батарея энергиясе дә җитә. Менә шәһәрне энергия белән тәэмин итү өчен кояш батареяларыннан торган галәмәт киң кырларда урнашкан электр станциялары кирәк. Аларны кояш яктыра һәм озаграк яктырткан урыннарда төзү яхшырак. Мәсәлән, чүлдә. Шулда мәгълүм, галәмдә кояш бик нык яктырта. Болытлар да аңа комачауламый. Шуңа күрә барлык космик аппаратларда да кояш батареяларын кулланалар. Мәсәлән, төрле ил космонавтлары җыелып эшли торган халыкара космик станциясендә. Нәрсә? Әзерме әллә? Мисалларыңны калькуляторда эшли аласың. Сез рәсемне кубарганчы, мин аларны баганалап шиштем инде. Олай дөрес түгел. Рәсем булмаса, син ута алмыйдың.
Нәрсә турында сез? Юк, булай гына. Ничек инде булай гына? Әфәрин Димдимыч, әйбәт шишәсең. Эшли башлады. Ой, карагыз, монда нолик. Кайда? Калькуляторда. Чынлап та нолик. Таяксыз нолик. Мультипликацион фильм Халкыбыз мирасы студиясында тәрҗемә ителде. Кем нәрсең ул фиксиләр, әйдәле сер булсын. Кем нәрсең ул фиксиләр, әйдәле сер